встретишь вот. Кунака шушы бәйрәмгә приглашаем вас. Приходите, приносите много күчтәнәй. Дыш бабай белән бергә Дед Мороз идет. Яңа ел безгә килә, значит Новый год. Дыш бабай белән бергә Дед Мороз идет. Яңа ел безгә килә, значит Новый год. Купим мы большой открытке, будем написать: бәйрәм килгәч, бөтен өчен надо поздравлять. Барыгызга мы желаем